Бергеннен тагын шул искә төштек, Алина. Әле син диктант язып караганың бармы? Әгәр дә юк дисәң, сиңа шундый мөмкинлек карап тора. Мин татар филология студенткасы буенча диктантны бик әйбәт язам. Менә алайса тикшерербез. Алина, синеңчә диктантның максаты нинди? Матур язу ул һәрвакытта да кешегә белем өсти, һәм үз-үзең белән горурлану, һәм үз-үзеңне тикшерү. Без, Мордовия татарлары, 26 сентябрьдә 11 сәгатьтә татарча диктант акциясендә катнашабыз һәм сезне безнең белән язырга чакырабыз.